Biz оқый торган фикх китапларында, Гыйбадатул Исламия китапларында сүннәт гамәлләргә билгеләмә биргәндә шундый сүзләр бар. Аны эшләү мәҗбүри түгел, ләкин аны эшләмәгән кеше Аллаһ илчесе саллаллаһу алейхи ва салламның шәфағатыннан мәхрум калачак дип. Һәм күпчелек кеше кызганычка каршы сүннәт булган гамәлләргә көннән-көн инде салкынрак карый башлады. Инде интернет битләрендә дә күп язмалар, күп вагазлар, күп лекциялар бар. Бу турыда да теге сүннәт кенә бит ул дигән инде мисал өчен шул ук инде сакал мәсьәләсендә дә инде сүннәт кенә бит ул дип әйтүчләр бар. Ләкин менә шушында булган билгеләмәдә булган бер сүз безне инде безнең игътибарыбызны җәлеп итәргә тиеш. Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва салламның шәфагатеннән мәхрум калачак дигән. Biz бүгенге хутбабызда иншалла шуның турында кыямат көнендә булачак кайбер вакыйгалар турында инде сөйләп китүне максат итеп куйдык. Имам Ахмад Абдулла ибн Умардан ул Аллаһ илчесе саллаллаһу алейхи ва салламның сүзләрен китерә. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте: "Хуйрту байна шафаати ау ядхулу нисфу умматил джанната фахтарту шафаата" ди. Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә: "Миңа шафагать кылу һәм ярты өммәтемне җәннәткә кертү арасында сайлау иреге бирелде, һәм мин шафагатьне сайладым" ди. Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллямга Аллаһ субхана ва тааля берничә төр шафагать кылу мөмкинлеген бирде. Һәм аның беренче төре гомумән бөтен кешеләргә кагыла. Һәм инде ул алдагы хутбаларның берсендә сөйләнгән иде. Кыямат көне башланыр алдыннан нәшә кешеләр басып инде үзләренең гөнаһларына карап, инде төрле кеше төрлечә тирләренә басып торганда, кешеләр бер-берсенә мөрәҗәгать итерләр: "Барыгыз, кеше табыгыз, Аллаһ хузурында шафагать кылсын, кыямат көне башлансын" дип. Һәм инде кешеләр, шушы мәхшәр мәйданында булган кешеләр төрледән төрле пәйгамбәрләргә барылар, ләкин һәрберсе Аллаһ Тәгаләнең бүгенге көнне, ягъни кыямат көнендә нык ачуланганын әйтерләр һәм һәрберсе гүзер табыр: "Мин куркам ди Аллаһ Тәгалә кырына барырга, миңа үземне имин калдырга" диярләр. Һәм пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям гына бөтен пәйгамбәрләр арасыннан Аллаһ хузурына барып, аның гаршы кырында инде сәҗдә кылып, Аллаһ Тәгаләне мактап шафагать кылыр һәм аның шафагаты сәбәпле инде кыямат көне башланып китер. Һәм инде моны әйтәләр, бөтен кешеләргә караган шафагаты шушы була дип. Ләкин пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва салламның башка шафагатләре дә бар, һәм ул аның өммәтенә хас булган шафагатлар. Һәм инде менә шушында да әйтә: "Миңа шафагать кылу һәм ярты өммәтемне җәннәткә кертү арасында сайлау иреге бирелде, һәм мин шафагатьне сайладым" ди. Ни яхшы, ни гүзәлдер Аллаһ илчесе саллаллаһу алейхи ва салламның ихтияры, аның сайлавы. Чөнки ул үзеннән соң өммәтенең нинди дәрәҗәгә төшәчәген билде. Алдагы хутбабызда әйтелгәнчә, инде менә шушы һәрбер пәйгамбәргә шафагать, һәрбер пәйгамбәрләргә инде кабул була торган дуга бирелгән. Бөтенесе инде аны бу дөньяда кулланганнар. Пәйгамбәрбез Мухаммад саллаллаһу алейхи ва саллям кыямат көненә инде аны саклап калдырды һәм ул өммәте өчен шафагать буларак кулланачак аны. Ибн Хиббан һәм Табарани узын хадистә Гауф ибн Маликтан Аллаһ илчесенең түбәндәге сүзләрен риваят кыла. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте: "Ала ухбирукум бима хайяра ли Рабби анифан". Хәбәр бирмимме сезгә, миңа баягына Аллаһ Тәгалә нәрсәне сайлау иреге биргәнен ди. Факулна бала я Расулаллаһи саллаллаһу алейхи саллям. Һәм сахабалар әйтәләр: "Әйе, әлбәттә, Аллаһ илчесе, без белергә телибез" дип. Һәм пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә: "Хайяра ли Рабби ан юдхила сулуси умматил джанната бигайри хисабин вала азабин ва байна шафаати" ди. Расулуллаһ саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә: "Аллаһ Тәгалә миңа ихтияр бирде, сайлау иреге бирде, өммәтемнең 3тән 1 өлешен җәннәткә бернинди хисапсыз, бернинди газапсыз кируен һәм шафагать арасында" ди. Һәм инде билгеле сахабалар кызыксыналар: "Эй Аллаһ илчесе саллаллаһу алейхи ва саллям, син нәрсәне сайладың соң?" дип. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә: "Ихтарту шафагата" ди.
Мин шәфәгатьне сайладым ди. Һәм инде фақулна җамиан я Расулаллаһи саллаллаһу алейхи ва саллям иҗ'ална мин ахли шафаатик. Фақала шафаати ликулли уммати, ликулли муслимин. Һәм аның шәфәгать турында, аның шәфәгатьне үстен итеп сайлаганын белгәч, без әйттек: "Эй Аллаһ илчесе саллаллаһу алейхи ва саллям, безне шәфәгать әһелләреннән кылчы" дип әйттек ди. Һәм Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә: "Минем шәфәгатем һәрбер мусульманга булыр" ди. Муслим үзенең сахихында Абдулла ибн Гумар радиллаһу анхумадан китергән хадистә Аллаһ илчесе саллаллаһу алейхи ва саллямның Ибраһим алейхиссаламның хикаясын укыганын җиткерә. Анда инде Аллаһ Раббыбыз әйтә: "Рабби иннахунна адлална касиран минан наси фаман таби'ани фаиннаху минни فمن تبعني فإنه مني ومن عصاني فإنك غفور رحيم". İbrahim aleyhisselam Allah Rabbimizga müracaat итә: "Эй Раббым, бу сыннар кешеләрнең күбесен адаштырды. Кем миңа иярсә, ул минем умматымнан. Кем миңа гысян кылса, каршы килсә, дөреслектә син гафу итүче, мәрхәмәтле". Соңыннан Аллаһ илчесе саллаллаһу алейхи ва саллям Айса алейхиссаламның кыйссасын укыды. Айса алейхиссалам Аллаһ Тәгаләгә булай дип мөрәҗәгать итте: "Ин ту'аззибхум фа иннахум ибадука ва ин тагфир лахум фа иннака антал азизул хаким". Әгәр, эй Раббым, син аларны газапласаң, алар бит синең кулларың. Әгәр аларны гафу итсәң, дөреслектә син көчлесең һәм гадел хакимсең дип. Соңыннан кулларын күтәрде Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям һәм эй Раббым диде һәм елап җибәрде. Аллаһ Раббыбыз Җәбраил фәрештәгә әйтте: "Эй Җәбраил, бар Мөхәммәд янына, Раббың синең иң белүче, сора аны нәрсә елатканын" ди. Һәм Җәбраил фәрештә барып Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллямнан сорый. Аллаһ илчесе аңа нәрсә борчыганын әйтә, ягъни үзеннән соң калган уммәтен кыямәт көнендә уммәте белән булачак вакыйгаларны җылатканын әйтә. Һәм Җәбраил фәрештә шушы хәбәрне инде Аллаһ Тәгаләгә җиткергәч, Аллаһ Раббыбыз янәдән аңа мөрәҗәгать итер: "Эй Җәбраил, бар Мөхәммәдкә һәм әйт: сине Раббың уммәтең өчен канәгать калдырыр һәм сиңа алар өчен борчу китермәс" дип. Менә бу безнең инде сөйекле Пәйгамбәрбез Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва саллямның Аллаһ хузурында нинди зур дәрәҗәне алып торганын күрсәтә торган хадисләрнең берседер. Аллаһ илчесе шулай итеп инде бөтен уммәте өчен шәфәгать кылыр. Базар һәм Табарани яхшы иснат белән Гумар ибн ал-Хаттабтан китерәләр радиллаһу анһудан. Аллаһ илчесе әйтте ди: "Ашфa'у ли уммати хатта юнадини Рабби табарака ва та'ala фаякулу aqad radita ya Muhamмаду фаакулу эй Рабби радит". Миңа ди Кыямәт көнендә шәфәгать кылырмын, хәтта Раббым миңа мөрәҗәгать иткәнче: "Эй Мөхәммәд, син разый калдыңмы инде? Күңелең булдымы?" дигән дип ди. Һәм мин әйтермен: "Эй Раббым, мин риза калдым" дип. Аллаһ илчесенең беренче шәфәгатеннән соң кыямәт вакыйгалары башланып китер. Кеше кечкенә генә әйбер өчендә хисапланыр. Ул гына да түгел, хәтта дөньялыкта вакытта мөгезсез булган хайваннарга мөгез бирелер. Алар үзләренең үчләрен алып бетергәч, алар туфракка әйләнер һәм инде Аллаһ Раббыбыз әйткәнчә шушы вакыйгаларны күргән кафирләр: "Я лайтани кунту тураба" дип әйтерләр. Мин туфрак булсамчы дип үкенерләр ди. Ләкин инде хайваннардан айырмалы буларак кешеләрне хисап көтә. Һәм кешеләр яхшылыкларын кылу сәбәпле төркемләргә бүленерләр. Кемдер таулар кебек изгелек алып килер, ләкин ул изгелекләрен аның хаклары булган кеше алыр. Безгә бөтенебезгә дә таныш хадис, Абу Хурайрадан китерелгән хадистә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте: "Атадруна манил муфлису" дип. Сез беләсезме, банкротка чыккан кеше кем ул дип. Һәм сахабалар әйттеләр радиллаһу анһум аҗмаин: "Ал-муфлису фина ман ла дирхам лаху ва ла мата". Безнең арабыздан муфлис булган кеше, банкрот калган кеше, бер дирхамы да, бер кирәк ярагы да булмаган кеше санала дип. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте:
innal muflisa min ummati ya'ti yawmal qiyamati bi salatin wa siyamin wa zakatin ويأتي قد شتم هذا وأكل مال هذا وسفك دم هذا وضرب هذا فيعطي هذا من حسناته وهذا من حسناته وإن فنيت حسناته قبل أن يقضي ما عليه أخذ من خطاياهم فطرحت عليه ثم طرح في النار دي. Минем өммәтемнән булган банкротка чыккан кеше ди, бер әйберсез калган кеше, ул шундый кешедер ди. Кыямәт көнендә ул намаз белән килер, намазларын укыган хәлдә кубарылыр, уразасын тоткан хәлдә, закатын түләгән хәлдә кубарылыр. Ләкин бер кешене әрләгән, бер кешенең малын ашаган, бер кешенең канын түккән, бер кешегә суккан, шуннан бер кеше өчен шушы аның изгелекләре алынып, аның белән бәхилләшер ди. Аннан соң икенчесе дә шулай эшләнер ди. Әгәр дә аның каза кылынып беткәнче, ягъни bütün кешеләр дә аның инде хакларын алып бетергәнче изгелекләре бетсә ди, теге кешеләрнең гынахлары алыныр һәм аңа ыргытылыр, һәм ахыр чиктә шушы кеше җәһәннәмгә керер ди. Димәк, менә шушындый кешеләр дә бар булачак кыямәт көнендә. Һәм инде Аллаһ илчесе саллаллаһу алейхи ва саллям ешкына: Аллаһумма инни аъузу бика мин азаби җаһаннама ва азабил кабри ва фитнатил махья вал мамати ва фитнатил масихид даҗҗал дип дуа кылган. Эй Аллаһ, мин сиңа җәһәннәм газабыннан, кабр газабыннан, тормыш фитнәсеннән, үлем фитнәсеннән һәм даҗҗал фитнәсеннән сыйнам дип дуа кыла торган булган. Һәм менә шушы кешене көтә торган зур фитнәләр, зур сынаулар инде бөтенесеннән дә инде Аллаһ Тәгалә сакласа иде. Һәм инде без бүгенге көндә укып белә торган әйберләрне, кыямәт көне вакыйгаларын кыямәт көндә үз күзләребез белән күрербез. Һәм җәннәт әһелләре җәннәткә, җәһәннәм әһелләре җәннәткә бүленгәннән соң, кергәннән соң мәңгелек тормыш башлана. Саид әл-Худри риваят кылган хадистә Аллаһ илчесе әйтә: يؤتى بالموت كهيئة كبش أملح فينادي مناد يا أهل الجنة فيشرئبون وينظرون فيقول هل تعرفون هذا ذي فيقولون نعم هذا الموت وكلهم قد رآه. قيامات كنندا دي үлемне шуар булган сарык кыяфәтендә китерерләр ди. Һәм бүтән кеше күрә торган җиргә куерлар һәм мөрәҗәгать итүче әйтер ди: "Эй җәннәт әһелләре" дип. Тегеләре инде башларын бурып карарлар һәм күрерләр шушы сарыкны һәм әйтерләр: "Сез беләсезме нәрсә бу" дип. Тегеләре әйтерләр: "Әйе, бу үлем" ди. Һәм һәрбер кеше үлемне бу дөньяда күрәчәк. Үлем үлер алдыннан. "Сумма юнади я әһлән нари" فيشرئبون وينظرون فيقول هل تعرفون هذا. Соңыннан мөрәҗәгать итерләр: "Эй җәһәннәм әһелләре". Тегеләре инде башларын бурырлар, өметләнеп бурырлар, бәлки инде Аллаһ Тәгаләнең мәрхәмәте инде гөнаһлы кешеләргә дә тиде, бәлки безгә дә тиер дип бурырлар һәм карарлар. Сорарлар: "Сез беләсезме нәрсә бу" дип. Әйтелер, тегеләре әйтерләр: "Бу үлем" дип. Соңыннан инде фаюзбаху сумма якулу я әһләл җәннәти хулудун фала маута ва я әһлән нари хулудан фала маута сумма қара'a қаулаху тәғәлә ва анзирхум яумал хасрати из қудиял амру ва хум фи ғафлати ва хум ла юъминун. Соңыннан шушы үлем суйылыр һәм мөрәҗәгать ителер: "Эй җәннәт әһелләре, мәңгелек, үлем юк" дип. Һәм әйтелер: "Эй җәһәннәм әһелләре, мәңгелек җитте, үлем юк" дип. Һәм инде Аллаһ илчесе укыды аятны, аларны хәсрәт көне белән кисәт, ул көнне инде бөтен әйбер хәл ителгән булыр. Ләкин алар иман китермиләр һәм гафләттә булуларын дәвам итәләр. Инде Аллаһ Раббыбыз һәр барчаларыбызга да ныклы иман, тауфик, һидаят, истиқамат бирсен, һәр төрле фитнәләрдән имин кылсын һәм инде
Ахыр сулышларыбызны сулаганда да иман кәлимәсен әйтеп, Аллаһ хузурына гөнаһларыбыз гафу ителгән хәлдә күчүләребезне насыйп итсә иде, һәм инде үзенең мәңгелек җәннәтләренә Аллаһ Раббыбыз безне үзенең рәхмәте белән кертсә иде. Ва aqulu qawli hadha wastaghfirullah li wa lakum wa li sa'iri jama'atil muslimin innahu huwal ghafurur rahim. Sami'ud du'a.